Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli dostlar hem tuğanlarım. Şın barlıqta dağın bugün bir kimge degen zor yangalık bulmaz. Eğer biz tarqalu, ayrılu meselesi şul kadar nık taralganın bilsek. Statistika boyunca hatta Müslüman gayrelerinde degen 10 nikahның 7'si birinci yıllık tarqalıp gide. Bu bik ciddi mesele. Bu ko'ngilga bik qotib beratirgan masala ham tilaybizmi, tilamaybizmi, ko'p kishi shusha sinov osha bugungi kunda bik degan yish qina uza. O'zi ayrilmasa, balasi ayrilirga mumkin, balasi bo'lmasa, tuganlari tarafında talaq qilgan kishilar bo'luvi zo'r ehtimal. Şuna da hürmetli tuganlar, eydegiz bu meseleni şişir için sizin bilen biraz gına keng taralgan sebeplerinin birsi hakkında söyleşip gittik. Hem şularının indi eng jiddi dip aytar idim. Ol eti eniler zalim revuşte balalarına zor iyilik görsetem dip gaileni tarqavlıqqa getireler. Менә ничек безнең авылда элек әбиләр сепараторда сөтне әйләндереп, аннан каймак чыгарып, аннан май ясап, бер якка сыворотка, икенче якка безгә инде тәмле, ләззәтле сөт үстеләрен чыгаралар иде. Шулай ук безнең әти әниләр дәген һәм без дәген әти әни булган затлар балага 18, балага 20, кай вакытта җитешкән 15-16 яшьлек җегетләрне, кызларны үзебездән үзергә өйрәнергә тиешбез. Ул менә шул сепарация дигән сүз була дагы инде. Ничек айырабыз сөттән майны, шулай ук баланы дагы үзебездән айырып, ират кеше булса, аны үзенә үзе мөстәкыйль рәвештә булдыклы җегет дип дөньяга тапшырып җибәрү, инде кыз булган булса, мөстәкыйльлеккә ирешмәсә, мөстәкыйльлеккә ирешкән җитди егеткә тапшырып, бу синең халал җефетең дип үзебездән аны үзергә өйрәнергә кирәк. Ничек инде мин үземнең баламны үзим дип кайсы берләре әйтергә мөмкин? Үзмисең син аны үзеңнең йөрәгеңнән, ул синең йөрәгеңдә ахыргы сулышыңа кадәр яраткан улым, яраткан кызым булып калачак. Ләкин син аны үзергә тиешсең үзеңнең инде карамагыңнан. Гомер буе баланы карарга кирәкми. Гомер буе баласын карап торган әти әниләр, әнәтәге анекдоттагы булган түшчеләр, анекдотта булган кайнаналар була да инде ул. Кысылып, кызым бирешмә бу гаиләгә, ничек кирәк, менә шулай башкар. Улым кирәкми аларны кына бөгелергә, давай безнекенә таба кайыр дип. Теге яктан әниләр кысыла, бу яктан әниләр кысыла. Бу көлкесез түгел. Күп еллар буе имам булып эшләп, менә шушындый җитди мәсьәләләр белән очрашып, мин беләсезме нәрсәне күрдем. Әтиләр, алар нәрсә? Улым, кызым ашаган, үсләре бөтен, миңа шул җиткән дия дигән испальняга керде ята. Ләкин бик еш әниләр тынычланып бетә алмыйлар. Үзләренең угыллары өчен, үзләренең кызлары өчен бик каты тырышып, тырмашып, гаилә эшенә кысылулары бар. Бик еш кысылалар. Үзләренең фикерләрен өйрәтәләр, үзләренең кирәкмәгән дөньяга карашларын бирәләр. Менә көннәрдән бер көнне нигә бу вагазны яздырга булдым, мәчетебезгә килде бер җегет. Хатын белән өйләндек ди, 10 елдан артык. Матур гына тордык. Әти әниләр ике яктан да дус тату иде, ләкин менә 4 ел элек ди хәзрәт ди талаштылар ди. Әниләр ди безнең ди кайналар, кайнаталар урам ашагына торалар иде. Талаштылар, менә хәзер талашкач миңа килделәр дә әйттеләр. Бу бызык хатын айрылмыннан, мин сине күрәсем килми бу хатын белән яшәгәнне ди. Ләкин ничек айрылыймсың? 3 балам бар бит минем ул хатыннан. Монда әни генә әйтте дигән, мин шул ук көнне яратып йөргән бәгырем газиз хатынымны ничек ташлап китим инде ди. Һәм инде 4 ел буе менә шушы тегендә тарталар, монда тарталар, ике ут арасында җанам ди. Бер яктан әни әйтә айрыл дип, икенче яктан хатын җылап торган инде син мине ташлыйсың, ана сүзенә карап. Басы манипулятор улым әниләрнең аяклары астында оҗмах дип куркыта ди.
Икенче яктан хатын әйтә, ничек инде син мине ташлап китәсең? Хатын бит иманның яртысы дип язылган, диннең яртысы дип язылган хадисләрдә. Һәм бик еш, хөрмәтле туганнарым, менә шушы залим булган ата-аналар кысылып, изгелек эшлим дип, киресенчә бөтен нәрсәне җимерергә мөмкиннәр. Менә яңарак кына булды әле бер хәл, бер абзый сөйләп утыра, инде менә минди горурланып сөйли бит әле ул аны. Кызымны ди, тәрәзәсеннән кирип, урлап алып кайтып киттем. Алар минем кызымны бакчада бәрәңге эшләттеләр ди. Нәрсә булган бәрәңге эшләткәч? Ул бит инде кияүгә чыккач, ирнең гаиләсендә. Ул була торган нәрсә. Ул бит минем принцессам ди. Хөрмәтле туганнарым, ул сезнең принцессагыз түгел. Ул сезнең принцагыз түгел. Ул сезнең газиз үлеп яраткан балагыз түгел. Ул инде 37 яшьлек мужик. Ул инде 35 яшьлек хатын 3 балалы. Пожалуйста, кысылмагыз. Кирәкми өйрәтергә яшьләрне. Киңәш бирергә ярый. Матур иттереп кенә. Кысылмыйча гына. Үпкәләтмичә генә. Чөнки кайчан бер яктан әни, әти, икенче яктан хатының яки ирең сине кыса башлый икән, монда эчүчелеккә дә салынасың. Монда башың да әйләнә башлый. Монда сөяркә дә эзли башлыйсың. Монда өйгә дә кайтасы килми. Бит сәбәбе бик гади. Һәрбер кеше үз тормышын үз көенә китереп яшәргә тели. Ләкин нигәдер бик еш барыбер килеп чыга теге яктан яки бу яктан акыллы гына әти, әни, мин 40-50 ел яшәдем, минем югары белемем бар, мин образованный хатын, мин образованный мужик, менә мин ничек куштым, шулай эшләгез дип, теге яктан килеп, бу яктан килеп, өйрәтеп, гаиләне таркатуда бик зур сәбәп кылалар. 16 ел имам булып эшлим. Җәмәгать йөзләгән никахлар укыдым. Күбесе белән элемтәне тотырга тырышам. Ләкин минекедәге бик узып чыкмый шул җәмәгать. Аерылышучылар бик күп. Һәм шушы аерылышучылар арасында бәләкәй генә сорап алгач, статистика рәвешендә алар шушы аяныч сәбәпне бик еш кына миңа әйтәләр. Һәм бу көлке түгел, хөрмәтле әти, әниләр. Сезнең балаларыгызның бик еш кына гаиләдә тату тормавында, аерылып качу китү сәбәпләрендә иң зур сәбәпче ниндидер күз тидереп өйрәтергән хатын түгел, яки теге ятсыз ир, яки теге ятсыз хатын түгел, сезнең кысылуыгыз, сезнең килеп өйрәтүегез, менә шулай кирәк, менә булай кирәк дип, менә бу иң зур сәбәпчеләрнең берсе була. Татар халкында тиккә генә әйтелмәгән, бердәм булыйк, аерым торыйк. Шуңа дагы, хөрмәтле әниләр, бер кухняда 2 хатын сыймый. Хөрмәтле әтиләр, кызыгызның ирен команда итеп, аның өстендә хуҗа булып, кияүгезнең дәрәҗәсен кыз күзе ташында төшермәгез. Бу өчен барлыкта дагы зур хата булып тора. Шуңа дагы, хөрмәтле туганнар, ниндидер статистикадан куркып утыруга түгел, үзегезнең балаларыгызны тапшырганда кияүгә, өйләндергәндә, аларны үзләренә үзе хуҗа итегез. Нәрсәнедер белмиләр икән, үзләре сорарлар. Сорарга оялалар икән, интернетта бар. Без муллалар бар, белемле кешеләр бар, без өйрәтербез. Ләкин бер яктан кысылып, менә безнең якта булай эшлиләр, алар ягында дөрес түгел, безнеңчә эшлә, тегеләй эшлә дип кысылып, сезгә инде рахим иттереп сорыйм, үзегезнең балаларыгызның тормышын юкка чыгармагыз. Ул балаларның тормышын юкка чыгарсагыз, аерылган балалар, оныклар, ул сезнең җилкәгезгә калачак. Шатлыклы картлык та булмыйчак, күңелле, бәхетле киләчәгегезне күрә алмыйчаксыз. Сезнең кулда, сезнең карамакта балагызның бәхете булып тора. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.